Библиотекаларын бетерделәр, библиотекаларын яптылар. Ул кеше. Менә анда язып, менә сез дә карагыз, ирмәсә. Журналистлар килдек. Сезне күрергә, сезнең белән танышырга. Менә арагызда бәлки керәшен егетләре, кызлары бардыр. Шушы апайлар чыгып уйнап бу җибәрәләр иде. Шушы апайлар инде менә Анфиса апайлар ул. Лиза апай менә исән инде, бу бик каты авырта хәзер. Аның инде көчтә уйнарлык ни юк. Рәтле дип әйтим инде. Менә шушындый әйберләр. Элегрәк агач күмере кулланганнар, хәзер таш күмере белән шулай эретүчеләр бар. Кстати, теге элеккегә кайтабыз түгел инде.